Хәзер көндәлек матбугатка күзәтү белән мин Назым Сәфәров. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүебезне дәвам итәбез. Казанда булучылар урам тутырып самокатта чабучы яшьләргә игътибар итми калмаганнардыр. Чат сайын диярлек ташлап калдырылган ул замана техникасын кайлардан ничек итеп аласы? Аннан файдалануның хикмәтләре нинди? Бу мавыгу күпмегә төшә? Шәһри Казан газетасы журналисты кала урамнары буйлап электр самокатында йөреп кайтырга булган. Баксаң, бу самокатта җилдерү бик уңайлы, тиз, аз расходлы булса да, хәтер якларда җитәрлек икән. Чаллыда юл аша самокатта чыгып барган 20 яшьлек кыз бала машинага тапталып һәлак булган. Мавыгык, ләкин сакланырга да онытмыйк. Газета сары матбугатка йөреп инде, шаккатыр өчен кыргый итләрнең 200 каз бәбкәсен буып үтерүе турындагы хәбәрне беренче битнең күзгә ташлана торган урынына чыгарган. Итләргә карата булган мөнәсәбәт кешеләргә карата булганнан күпкә артып киткән заманда, мондый хәлләрнең бір яшел үзән районында гына түгел, теләсә кайда булу ихтималын барыбыз да аңлыйдыр. Димәк, чарасын күрергә вакыт җиткән. Шәһри Казан газетасында басылган «Тел әнидән, җырлау әтидән» исемле әңгәмәсендә яңа гына табадан төшкән Татарстанның атказанган артисты Рифат Зарипов үзенең бір концертын кую күпмегә төшкәнен әйтеп биргән. Сабантуйлар якынлашканда монысын да белеп торырга кирәктер. Казан утлары журналының май саны юбиларларын үткәргән әдипләрнең иҗатына зур урын биргән. Халык шагыйре Ринат Харисның яңа шигырьләре белән ачылган журнал Зиннур Хөсниярның Мәдинәгә медаль бирәләр повестен, Рәдиф Сәгъдинең Алло кем әле бу романының дәвамын, Фаат Галимуллинның автобиографик бәянының азагын һәм Төркиядә яшәп иҗат итүче Айзирә Гәрәева Акчураның Истанбул малаеның ахырын урнаштырган. Укым дигән кешегә гыйбрәтле дә, мавыктыргыч та әсәрләр. Синбикәр журналда үзенең юбиларларын онытмаган. Язучы Сәмига Саубанованың ул чыннан да бәхетле хикәясе хатын-кызларыбыз күңеленә бигрәк тә хуш килер дип уйларга кирәк. Абынып та егылмый калган кыз баланың бәхетле булуы очрагы турында бу әсәр. Миңа калса, хаталанмыйча гына бәхетле булуы җиңелрәк тә, хәерлерәк тә. Журнал заманыбызның тагын бер шире турында борчылып яза. Баксаң, картаюдан һәм тышкы кыяфәтенең камил булмавыннан курку эпидемиягә әйләнеп бара икән. 20 яшьтән үк эстетик клиникалар ишеген ачып керүчеләр саны арта дип яза журналист Шулпан Галиәхмәтова. Аның кытыш-кыш матурлык дигән язмасын укып чыгу бик тә мәгълүмат биреп кенә калмыйча, асыл затларга шөкранә кылырга да ярдәм итәр дип уйларга кирәк. Хаталанмыйча, булганнар шөкр итеп яши белү бик зур байлык икәнлеген онытмасак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.